da İslam'ның ролі. Менә монда сөйләгәндә беренче докладтан ук күрдек. Безнең Европа халкы 17нче гасырдан башлап 19нчы гасырда бигрәк тә бик нык үсеп китә, башка халыклардан алга китә һәм алар тарих дигән фәнне эшли башлыйлар. Һәм үзләренең халкын күтәрүне шунда беренче планга куялар. Моны аларның тарих фәнен без хәзер инде Төркиядә аны Европа мәркәзчелек дип атыйлар, без Европа центризм дип йөрибез. Biz моңарга тискәре бәя бирәбез һәр вакытта да Европа центризмга. Аның да Гумилевлар вакытында шулай тискәре бәя биргәннәр. Һәм әйтергә кирәк, бу Европа тарих фәнен ясарга тырышучылар беренче планга куйганнар үзләрен һәм bütün Европада һәм Азияның иң уңдырышлы җирләрендә башта беренче башлап бары Европалылар гына яшәгәннәр дигән теорияны уйлап чыгарганнар. Инде менә Европа яки Hind Европа диләр инде. Халкы булмаган халыклар бигрәк тә менә без инде татар дип йөрсәк, төрки халыкларга керәбез. Төркиләрне алар борынгы халык түгел, тарихи халык түгел, тарихка өлеш кертмәгән. Чөнки алар безнең эраның 4нче, 5нче йөзләрендә генә Алтайда формалашканнар дип баралар. Менә бу Алтай теориясе шуннан килә. Безнең эраның 4нче, 6нчы йөзләрендә генә янәсе төркиләр шунда формалашканнар да әкренләп башка җирләргә алар билгеле күчмә халыклар булганнар һәм утрак халыкларга барып шуларны үзләре туйдыра алмаганнар, үзләренә кием салым әзерли алмаганнар. Менә шул утрак тормышлы кешеләргә барып, аларның җирләрен басып алып, шулардан талап ала торган булганнар. Менә бу Европа центризм дигән теория. Әле кызганычка каршы безнең үзебезнең тарихчылар арасында да без әнә Алтайда формалашканбыз. Алтайдан килгәнбез дигән теория яшәп килә. Соңгы елларда бигрәк тә бу инде көнбатыш тарихында, хәтта көнчыгыш тарихында да менә теге татар дигән сүзнең мәгънәләрен аера алмыйча без татар, Кырым татары бар бит, Идел татары бар, Добруджа татары бар, Румыния җирендәге Кара диңгез буенда. Менә шул татарларның барысы да татар булгач инде, димәк, алар татар монгол яулары белән килгән халык дип безнең шундан китерәләр. Менә бу теория, икенче теория, бу да Европа центризмның соңгы елларда уйлап чыгарган бер теориясе. Бу теория шулай ук таралыш алган, көнчыгыш тарихында да, хәтта безнең үзебезнең тарихта да бик мактанып без монгол татарлардан киләбез һәм без барыбыз да монголлардан чыкканбыз. Шул юнәлештә инде Европа центризмның үзенең карашы бар. Анда без барыбыз да европеид булырга тиешләр. Менә мин күпме карап утырам, европеид кешеләр барсы да монголоид түгел, шулай бит. Аннан килгән, шуннан формалашкан дип әйтеп булмый. Менә соңгы елларда без инде, мин үземдә күп кенә шөгыльләнеп, бик күп китаплар язарга туры килде. Шушы төркиләрнең, төрки безнең бабаларыбызның бик борынгы чорда ук формалашкан һәм бик күп
Hatta Künbatış Европада da yaşagan, Künçıгышта гына түгел. Künbatış Европада yaşagan, hazır indi koy bir galimler Египетта да шундай халыклар булган. Ул бит инде теге байлыкны әле кеше үзе ясый башлаганчы, тудыра башлаганчы, табигать байлыгыннан файдаланып яшаган кеше. Төрле җирләргә шул чорда ук таралган булган ул. Менә 20-30 мең ел элек бу инде академик Аплатниковлар фикере 20-30 мең ел элек Америкага беренче кешеләр Берингов аркылы күчкәннәр. Берингов аркылы күчкәннәр, ул чагында аның бугазы булмаган, туташкан булган. Менә шунда күчкәннәр, Америкада башта кешеләрнең изе юк, шуннан күчкән булып санала. Менә шунда Евразиядан, Европа һәм Азия территориясеннән күчкән кешеләр арасында төркиләр шактый зур урын алып торганнар. Шул вакытта 20-30 мең еллар элек. Ни өчен? Анда күчкәч, алар Америка индейцлары булып формалашканнар бит инде. Менә шул Америка индейцлары телендә төрки телләр бик күп, төрки сүзләр бик күп, һәм соңгы елларда 4 елга бер Төркиядә төрки халыкларының курултайы җыелып үткәрелә. Алар соңгы елда без төркиләр дип Америка индейцлары килә башладылар Төркиягә. Билгеле телләр аерылган шактый, ләкин нигезендә төрки сүзләр бик күп, хәтта төрки халыкларының атамалары да бар аларда. Атамалары да бар. Менә шундый теориядан соң инде без әйтә алабыз, безнең төрки бабаларыбыз каяндыр монголлар буларак та килмәгәннәр. Безнең ире башында гына Алтайда да формалашмаганнар, бик борынгы чорда җир шарында яшәгән халыкларның берсе. Аннан соң сез укып карасагыз берәр теорияны, менә теге халык моннан килгән, теге халык мондан килгән, монда килгән, фәлән елны фәлән җиргә барган, алар берсе дә дөрес түгел, уйланылмаган, чөнки җир буш торган бит. Монда кемнәр яшәгән алар килгәнче? Менә шундый проблеманы куймыйча гына, иркенләп кенә сөйлиләр шуны. Менә соңгы елларда бу татарларның килеп чыгышы проблемасы буенча бер 95 елда гына Нью-Йоркта русча бер китап чыкты. Кырым татарының Мәмәт Сәвдияр дигән бер авторның, профессорның китабы чыкты. Этюды по истории крымских татар дигән. Менә шунда ул беренче мәсьәләне куя, әле минем темага якын килә мин. Беренче мәсьәләне шулай куя. Кырымда каяндыр Кырымны аңлаталар инде. Монгол татарлар килгәннәр дә, шунда утырганнар да, шулай татар булып калганнар дип. Шуңар каршы чыга ул һәм монда бик борынгыдан төрки кабиләләр яшәгәннәр, аларның исемнәрен санап чыга, барсын да күрсәтеп, исбатлап һәм әйтә. Менә бу төрле кабиләләрнең бер халык булып оешуында ислам дине беренче рольне уйнады ди. Менә ул Сәвдиярның беренче Нью-Йоркта чыккан китабында әйтелгән фикер. Ислам дине менә шу кабиләләрне бер хал итеп формалаштырган, үзара аралаштырып, үзара якынайтуда төп рольне уйнады ди. Билгеле анда экономик ягында ала, социаль ягында ала, ләкин беренче планга ана шу ислам динен куя. Безнең шул фикерне мин инде шулай шактый күптән әйткән идем.
Бұлай язып шыққан қызметлерімде де бар. Шынлап та біздің өзіміздің мына бұл татар халқы өзіміздің ел бойы татарлары шушы жерлі түркі қабилелерінің бірге ұйышуындан формалашқан. Hem şu kabilelerini birge, bu kabilelerini min söyleyip başlasam bir köp söyleyerek gerek, nindi kabileleri ikeninde onlar bana belki bunda mide kitapta çıkar, onların söyleyip durmayayım. Buna şu kabilelerini birge bir halk edip uyuşturuda bizde de şınlap da İslam dinini kabul etkeş, buna şu ekonomik birge oralaşu, işlep çıkaru проблемалар белән бергә ислам диненең ролен беренче планга куеп әйтергә кирәк. Менә шу ислам динен кабул итү безнең җирле кабиләләрне бергә берләштереп, безнең халыкны халык иткән. Инде менә безнең әле теге 1552 елда yola balgaç Ruslar bizning Qozonda әле türlü kabilelerinin uyuşmaları bula. Mesela onda Qozon Tatarları Urta dialektta söyley turgan hem Mişerler bilen Qozon Tatarları әле bir халык bulup iseplenmey. Ruslar yollap olgaç Qozonni onda bizning Qozondan халыкларның ayırım халыкларның җитәкчеләре Мәскәүгә бара. Шулар арасында Машар дип сөйлиләреннән. Шуларның да ayırım делегациясы була. Әле кушылып җитмәгән. Соңыннан инде ул кушылып җитә. Безнең чынлап та менә хәзер Көнбатыш диалекты дип йөри торган диалектыбыз бар, Мишәр диалекты, Урта диалект бар, бер төрле сөйли торган. Олар төрле кабиләләрнең җыелмасыннан алдарак формалашканнар. Менә шул әле Рус дәүләте составында калгач да Qozon татарлары һәм булгарлар алар инде Мишәрләр, Qozon кешеләре алар Урта диалект вәкилләре. Менә шуларның бергә кушылуыннан безнең әнә шул татар халкы формалашкан һәм аның төрле нигезен карасак, төрле өлкәләрдә, фонетика өлкәсендә, тел өлкәсендә, морфология өлкәсендә, сүзләрнең лексик составының өлкәсендә төрле диалектның төрлечә өлеше бар. Буларны сөйләү өчен үзенә бер лексия укырга кирәк. Менә гомумән генә әйткәндә, минем докладның төп эчтәлеге шул сораулар булса, рәхим итегез. Менә дин нигезеннән чыгып усталсак әйтик. Менә шул төрле сез аны теория дип атадыгыз, алар теория түгел, алар гипотезалар гына, теория дип гипотезалар тиеш. Аларның авызын каплау өчен әйтик, без бит барыбыз да Адәм галәйһиссәламнан анабыз Qozon балыкка килгән кешеләр, кавым, Нух галәйһиссәлам кавымы, халак булган кавымлык кавымларга килгән. Бүтән кешеләр дә бит аларның бит тамырлары бердән килә. Аермалык бит инде вакыт үткәннән соң гына килеп чыккан нәрсә. Нишләп без инде менә хәзер үзебез дия түгел дип кемдер алдында исбат итәргә тиеш. Без шундый кешеләр инде кешеләр бар дөньяда. Без бер шамак кешеләр. Ярый, рәхмәт. Менә тарихны фән түгел диючеләр чынлап та бар, дөрес әйтәсез. Фәнни түгел дип, ләкин тарихның үзенең чыганаклары бар. Менә сез шүлмәк ватыгы дисез. Безнең бик узак еллар шу шүлмәк ватыгын табып, шүлмәк ватыгы буенча теге яки бу җирдә яшәгән халыкларның этногенезын ачарга тырышып бирделәр. Ләкин шүлмәк ватыгында бер тел дә юк итәндә. Шуның өчен аны алай ачып булмый. Менә шуның өчен соңгы елларда хәзер инде бердән тел материалларын кулланалар. Безнең телебез борынгы чорда
Менә мин сезгә әйттем бит әле. 20-30 гасыр элек Америка материалына күчкән тегениләр халыклар арасында, олар инде Америка индейслары, олар арасында менә безнең татар теленә бик якын булган сүзләр бик күп. Каян килгән алар? Менә шуларны тикшереп йөри башласаң, олар кайда яшәгәннәр, кайда теркәлеп калганнар, нинди урында теркәлеп калу бит, сүзнең теркәлеп калуы теге җир атамаларында, топонимнарда да ачык күренә. Бөтенесен җыеп тикшергәч, ул шактый теге аңлаешлы, ышанырлык дәлилләр табыла. Без барыбыз да теге Hind Европа милләр әйтмешли, алар гына кешеләр, без кеше түгел дигән чор булган, ләкин без инде үзебезнең борынгы бик халык икән, шулай ук менә расладык дип әйтергә була инде. Хәзер тарих фәне зур фән, аңар чын кеше ышандырырлык фактлар, дәлилләр табарга кирәк. Шулар нигезендә хәзер соңгы елларда тарих фәне бик нык үсә башлады.